قال عليه الصلاة والسلام: لا تسبوا الديك فإنه يوقظ للصلاة. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: ateşni so'kmagiz, ya'ni arlamagiz. Haqiqatda u namozga uyatadi. Бигрәк авылларда күбезнең ишеткәне бар, иртә белән кояш чыгар алдыннан әтәч кычкыра башлый. Намаз вакыты кергәч. Бу әтәч кешене намазга уята. Кешене намазга уята. Бу хайван. Хайван. Бәләкәй генә бер башлы хайван. Җан иясе. Шул хайван кыш намазга уята кешене. Ә кеше үзен шушындай зур баш белән мин дип әйткән кеше намазын укымыйча йөри. Намаз укыра икәнен башына килми, аңламый да ул турда. Ә бу кыш бәләкәй генә, сөйләшә дә алмый, намазга уята. Шуңа күрә әтәч кычкырган ишетәсез икән, иртә белән сүкмәгез әтәчне. Ул намазга уята.